2021 ел Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Күп милләтле Нурлат районында традицияләрне, гореф-гадәтләрне, милли йолаларны халыкка кайтаруда нәтиҗәле эш алып барыла. Татарстан президенты программасы буенча яңа салынган һәм төзекләндерелгән мәдәният йортларының ишекләре һәр кемгә ачык. Нурлат төбәгеннән безнең репортаж. Bu avulda kol işi bilen şekillenirler indi kızlar. Mine şunday üzleri bitken sırmalar, kramalar. Bu bizde bir keng taralgan. Күптән түгел ачылган Нур татар мәдәнияте үзәгендә милли мәдәниятне, әдәбиятны кадерләп саклыйлар. Еш кына китапханәдә чәй табыны янында аралашалар, бергәләшеп шигырьләр тыңлыйлар. Кайда гына яшәсәк тә бер фикердә бердәм булыйк. Гырланып барыбыз да мин татар дип куллар куйыйк. Тәскирәнең шигырьләрен бик яратам һәм мин аның шигырьләрен һәр вакыт кулланам. Менә хәзер яңадан тагын бер шигырь тәкъдим итте. Ул шигырьне да өйрәнеп ала теләсә. Без инде ветераннар мен хәзер ялда ветераннар белән менә шул вакытта минем чырда эшләгән вакыттагы минем сәнгатьтә катнашучыларыбыз, артистларыбыз белән бергә инде концерт күрергә җыенабыз. Менә аның шигырьләре белән кулланырга җыенам мен хәзердә. Мен Салих Аюпов яза булай дип. Менә бу тирәләрне саклар өчен, бу тирәләрне саклар өчен, калмык һәм ноғайлардан саклар өчен ныгытма линиялары төзеләр. Беренче ныгытма 1650 елларда төзелсә, икенче ныгытма 1727 елларда төзелә башлый. Исеме, Нурлат исеме, Мен Салих Аюповның исбатлавы буенча, ул кешеләр безнең Казан тирәсендәге Нурлат авылыннан килеп урнашкан дип исәпләнә. Һәм исемне дә шушыннан алып килгәннәр дип исәплиләр. Күрше аудиторияләрдә төрле юнәлешләр буенча түгәрәкләр, секцияләр эшли. Биредә үз кулларың белән хәтта түбәтәйдә шигәргә өйрәтәләр. Түбәсенә әйме, орнаментны куяр өчен эшелешкә белергә кирәк. Менә бер элеш, менә бусы икенче элеш, менә бу өченче элеш. Менә шушы өченче элешкә, менә эшелешкә дүлеп орнаментларны куярга кирәк. Димәк, bu алты элеше, bu маңгай элеше дип атала бит инде. Маңгай элешенә дә шамалап, менә шушылай орнаментларга ничә штук орнамент керә. Менә шамалыйсыз тоже бүлергә. Менә шушы бүлеп тигез булсын, орнаментларыгыз тигез чыгарга тиеш. Һәрбер орнамент үзенең сантиметрында булырга тиеш. Актлар залында буш тормый. Нурлатлылар танылган авторларның әсәрләре буенча спектакльләр куеп, халыкка тәкъдим итәләр. Нурлат районы төрле милләт вәкилләренең уртак йорты. Абсалам Самет Аглы Әхмәдов Нурлатка ширек гасырлык килеп урашкан. Шунда балалары, оныклары туган. Бүген бу зур тату гаилә. Двое дети, они здесь школу закончили, потом высшее образование закончили, оба тоже женаты, 4 внука и внучка мне 2. El bilici sen benimsin, yurdum yuvam meskenimsin, anam doğma vatanemsin, Azerbaycan, Azerbaycan. Azerbaycan, Azerbaycan. Әхмәдовлар гаиләсеннән ерак түгел әрмәннәр. Арутюнян гаиләсе яши. Вальтер Врамович Нурлатта 25 ел инде. Шулай үз йортында балалары һәм ныклары белән зур гаиләдә яшиләр. Уже 25 лет вместе общаемся. И Абсалям, их председатель общины, и другим азербайджанцам здесь всегда, даже вместе, и летом вместе, ромики, у них строительная организация, у них в Азербайджане работали тоже, и во время этого конфликта, и сейчас вместе работаем. Мы как жили, так и живем. Хотим воскресные школы открывать для маленьких наших детей, чтобы поколение растет, чтобы родной языка, буквы, чтобы научить история, чтобы научить такой, у нас план есть, чтобы это все будем делать. Шәһәрдә халыклар дуслык йорты 5 ел элек ачылган. Хәзер бер сәхтәдә татар, чуаш, рус ансамбльләре, ветераннар хоры, шулай ук үзенчәлекле уникаль Богатица казак хоры чыгыш ясый. Казак хорын Станичный казак җәмгыяте атаманы Александр Любецкий җитәкли. Еллар дәвамында казакларның гореф-гадәтләре, җырлары онытыла башлаган. Коллектив үзешчән булса да, җыр биюләрне югары осталык белән башкаралар. Репертуар тормышка, мәхәббәткә багышланган әсәрләрдән тора. Дәртле казак биюләре дә тамашачыларның күңеленә хуш килә. Это главная душа. Стремление быть вместе, поддерживать культуру,
любить свои традиции, дружить. Здесь у нас разных национальностей, люди в ансамбле даже присутствуют. Татарстанда туган телләр юлында яңа мөмкинлекләр барлыкка килде. Әйтик, Нурлат районында гына да республика президенты программасы буенча берничә авыл мәдәният йорты, балалар бакчасы салынды яки сөкләндерелде. Барлык авылларда төрле милләт вәкилләре телләрне, гырыф-гадәтләрне саклыйлар. Милли тәрбия бала чактан ук башлана. Безнең бит районда вообще күп милләтле халык яшәй. Шуның өчен халыклар дуслыгы йортында алар белән дә без элемтәдә торып, төрле чараларны бергә уздырырга тырышабыз. Аннан яшьләр белән менә безнең инде бигрәк тә бәйгеләр оештырганда без Аккалфак башлап йөрибез дип әйтим инде. Менә татар кызы бәйгесен елда уздырабыз. Аннан соң Сабан туе сылуы уза бездә. Быел безнең бөтен эшебез туган телләр елы белән халыклар бердәмлеге җылына һәм инде җан исәп алу. Ул инде безнең ансы тагында алырак максат булып тора. Ныклы милләт-ара тынычлык безнең иң кадерле байлык диләр нуратлылар. Яңа елга кызыклы мавыктыргыч планнары күп. Ә иң мөһиме үсеп килүче яшь буын ана теленең кадерен белергә өйрәнеп, милли тәрбия алып үсә. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Татарстан яңалыклары, Нурлат районы.